Hayırlı gün cemaat. Bugün biz bu cuma hakkında fikir kullandık. Şirata kişisinin biz bugün yıldık olaylarına tügül. Milletimizin büyük şahıslarının birisi Galimcan İbrahimov'un ertege vafat buluna 80 yıl bulacak. Bundan köpten tügül birinci atnadık Azatlık Kıtar Yaşları Birliği 2018 yılını Millet Ataları yılı dep ilan etti. Bu yılını biz Galimcan İbrahimov vafat buluna 80 yıllığın, Gayes Hakkı'nın hem Sadri Maksudi'nin tuğuna 140 yıllığın, Mercan'ın 200 yıllığın, şulayet Sadri Maksudi'nin abısı Ahmet Hadi Maksudi'nin 150 yıllığın bilgileri ötebіз. Bu bir şahıs milletinin ataları deyilgen isimge layıklı menimше, çünkü onlar milletimiz için şahtı kübüşlegen hem de onlarının türlü işler arkasında bugünkü gündəki Tatar milleti yaşay, alğa bara, hem de üz maksatlarına erişirge tileydi. Hem de yıl, elbette bu millet ataları yılın biz mınday matur kişi bilen başlap jiberge bulduk. Bizde konakta bugün tanılgan tarihçi şulay milletimiz için köp işler başkarışı, milletimizin tarihinde köp iz kaldıran hem kaldırıp barışı tanılgan tarihçi Damir İskakov. Biz anam ben bugün Galimcan İbrahimov turunda fikir alışırız, söyleşiriz. Şulay türlü milli meselelerge kagılıp giderbiz. Bizning kişinin moderatorlarının birisi etip men İlnarga sıralaman indi o bizning şulay tarihçi Galimjan İbrahimov boyunca şartı köp bilgiç. İlnar men taqdim etem singap için alıp baraman. İlk ehemmiyetlisi o benim şartım. Нәрсәле әйтеп китәргә тиешбез, шын барлыкта Галимҗан Ибраһимовның вафат булуына 80 ел, үткән ел 2010 елына 100 ел булды. Галимҗан Ибраһимовны инде күпчелек кешеләре, татар кешеләре аны инде язучы буларак белә, ләкин минемчә язучыдан башка аның бүтән мөһимрәк, әһәмиятлерәк роле булган татар халкының тарихында ул инде беренчедән ул әлеге безнең менә татар әдәби теленең грамматик нормаларын беренче язып чыгара, чөнки аның революция кадәр татар грамматикасы буенча китаплары чыга. Шуннардан соң менә хәзерге кулланган менә заманча татар әдәби тел аның кул астыннан үзен башлап китә диябез инде. Чөнки без инде әйтәбез, Абдулла Тукай башлап җибәрде әлеге безнең заманча әдәби татар телен, ләкин именно грамматик нормаларын Галимҗан Ибраһимов тормышка ашырды. Аннан соң Галимҗан Ибраһимовның инде нәрсә белән тамам бәйле, ул безнең республиканың барлыкка килүен, Татарстанның барлыкка килүен, территориаль автономияның барлыкка килүенең иң беренче идеологы. Чөнки 100 ел элек 1917 елның революциядан соң татарлар арасында, татар шәхесләре, татар сәясәтчеләр арасында зур бәхәс барган. Безгә алдагы вакытта нинди автономия кирәк, милли мәдәни автономия кирәкме, яки безгә территориаль республика кирәкме? Шуларның республика кирәклеген пропагандалаштырган кешенең иң билгелесе дип әйтәйин, иң беренчесе ул как раз Галимҗан Ибраһимов. Аның кул астында Уфадагы Левый эсер партиясы кул астында була, ул анда 2 гәзит чыгара, Ирек гәзите һәм безнең юл. Менә шул гәзитләр янында инде как раз республика түзүрә кирәк дигән татар сәясәтчеләре дип әйтәйин, алар шуның янында җыелалар. Аннары инде Уфада 100 ел элек шул татар парламенты эшли башлый. Ул анда то же самое туфракчылар, шул республика түзүрә кирәк дигән кешеләрнең фракциясын төзи, фактически дип әйтәйин инде. Һәм 18 ел башында Татар Башкорт Республикасының проектының авторы тарихчыларның күбесе как раз тоже Галимҗан Ибраһимов аты. Ул менә шул Татар Башкорт Республикасының проектыннан инде әкренләп кимсетеп дип әйтәйек инде. Тарихи вакыйгалар аркасында менә хәзерге безнең Татарстан Республикасы барлыкка килде. Шуңа күрә Татарстан Республикасының башлап җибәрүчесе Галимҗан Ибраһимов дисәк тә бәлки дөрес булыр. Sözümünü birəm, Damir İskakov. Muhterem cemaat, beni burada çağırırlar. Ben biraz uyarıp da koydum. Çünkü ben Галимҗан İbrahimov boyunca bilgiçti üstünde. Halbuki Галимҗан İbrahimov işlegen devirler boyunca benim bir kitap var.
татар милләте формалашуга багышланган һәм анда Галимҗан Ибраһимовның фигурасын мин шулай карап үткән идем. Әмма сөйләшеп алырга кирәк, чөнки Галимҗан Ибраһимов турында моңарчы язылып килде гел аның эшләгән эшләрен теге күрсәткән әйбәт яктан күрсәтеп килделәр, ләкин Галимҗан Ибраһимовның эшчәнлегендә тискәре яклары бар. Шуңа күрә мин бүген ул турыда әйтеп китәргә җыенам, чөнки ул катлаулы проблема. Билгеле, Галимҗан Ибраһимовны аны гадәттә йөртәләр әдип дип. Әдип дигән сүз ул бик күп кырлы мәгънәгә ия. Һәм шул сүз артына барган вакытта, тел артына барганда аңлашыла. Мондый атама белән аталышулар, алар галим да булганнар, язучы да булганнар, һәм сәясәтче дә булганнар. Ягъни күп төрле шәхесләр. Галимҗан Ибраһимов шундый күп төрле шәхесләрнең берсе. Аннан соң минем үземнең бер хатира бар, Галимҗан Ибраһимовка багышланган, ул заманда яшәмәсәм дә. Симферополь шәһәрендә Галимҗан Ибраһимов торган ятына мемориал такта куйдык. Шул тактаны куйган вакытта анда Кырымда яшәгән безнең Казан татарлары җыелды, һәм Кырым татарлары да килделәр. Кечкенә генә митинг булды. Шул митинг барган дәврдә безнең җыелган халыклар читтә басып торды бер ханым. Ул митинг беткәннән соң без янына килде дә русча безгә дәшеп әйтте. Кара, сез татарлар ничек матур яшисез, һәм үзегезнең шәхсияттәгегезне онытмыйсыз. Диде без сөйләшеп киткәннән соң мин моны сорадым, сез үзегез кем, нигә монда килдегез дип. Һәм ул әйтте, мин руслашкан татар нәселе белән булу сәбәпле сезгә янга килеп үземнең татарлыгымны искә төшереп басып тордым диде. Ул булып чыкты. Шокындырылган Семен Бекбулатов нәселеннән булган татар дәүләтләр нәселеннән булган шәхес, аның иренең биләмәләре Севастополь шәһәрендә офицер булган ире, үзем билгеле Марҗаинда православ кеше. Ләкин барлык кызыксынып килгән иде. Галимҗан Ибраһимов күндә яшәгәндә. Ягъни мин нәрсә әйтергә уйлыйм? Ибраһимовның фигурасы ул шин татарлар өчен генә түгел, хәтта руслашлар татарлар өчен дә кызык булып чыкты. Ул ханым белән сагыннан бер-ике тапкыр Мәскәүдә очраштык. Әле дә сәнсәү. Вакытта аның титулы Тверская княжна, Тверь князьләре нәселеннән иде. Бу Ибраһимов белән сөйләшүгә мин бер шундый эштирак кертергә уйладым. Хәзер инде мәсьәләгә якынрак килгән вакытта билгеле инде әйтеп китте. Галимҗан Ибраһимов коммунистка әйләнә, сул исәр булса да, ул сул исәрләр партиясы аркылы коммунистлар хәрәкәтенә кушылып китә. Шундыйда билгеле исәрләр, бигрәк тә сул канаттагы исәрләр, алар инде шул коммунист булмыйлар, ал большевик түгел. Аларны без хәзер атар идек, бәлки демократлар, крестьян партиясе вәкилләре дип хәзерге заманда терминны куллансак. Һәм минем күзәтүләр буенча Галимҗан Ибраһимов гомеренең ахырына кадәр бик тырышса да шин марксистка әйләнеп бетмәгән. Ул аны атарга була милли коммунист булып калган дип. Аларны хәзерге Европада әйтәләр иде социал-демократлар дип. Аны шундый рапорт торган шәхес. Аннан соң билгеле Ибраһимов әгәр дә вакытында үлеп китмәсә, әсі беләсез инде ул бик каты ширләгән үпкә авыруы белән, ул вакыттагы терелтә алмаганнар, туберкулез белән авырткан, шуңа күрә Кырымда яшәгән берничә вакыт. Ул үлеп китмәгән булса, һич шиксез кулгалып, сугыш алдыннан атып үтәргә була. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу әйбәт сүз түгел инде, вакытында үлеп киткән. Бик башарапар күргән була. Инде менә шәндегенә килгән вакытта мөмкиннәр белән килешәм. Татарстан төзүдә ул зур роль уйный. Билгеле үзе генә түгел, мәсәлән, Мирсәет Солтангалиевның да роле зур булган. Шулай ук коммунистлар арасында милли коммунист
дип танымлы ала. Алар бергә-бер хәрәкәт иткәннәр. Да башка аларның тарафдарлары да булган. Ләкин Галимҗан Ибраһимов бик әһәмиятле роль уйнаган Татарстанның төзүдә һәм аннан соң Татарстанны эчке яктан үстерүдә. Бигрәк тә Ибраһимовның роле зур. Шул вакытта Татарстан эчендә фәнни юнәлешне башкаруда. Сез беләсез инде Галимҗан Ибраһимов кул астында, бәлки беләсездер. Ул вакытта Мәгариф министрлыгы каршында академик Үзәк академцентр дигән оешма төзелә. Хәзерге терминларны кулланган вакытта ул Татарстан фәннәр академиясе булыр иде. Алар шул вакытта бөтен көчләрне берләштереп академцентр каршында. Шунда татар фәнен, тарихны, телне, татарны өйрәнүне оештыра алганнар. Шул вакытта төрле җәмгыятьләр оешкан, төбәк тарихын өйрәнү буенча Галимҗан Ибраһимов шул бөтен эшләрендә башлап биргән, аның башында торган шәхес. Ягъни менә хәзерге татар фәненә Татарстан эчендә үскән һәм хәтта Татарстан фәннәр академиясенә нигез салучы итеп ана шәхес. Шул башлаган эштән дәвамы сагыннан алып барылып, хәзерге дәрәҗәгә җиткерелде. Билгеле, Ибраһимов турында инде теге язучы буларак мин әллә нәрсә әйтә алмам сезгә, чөнки ул турда башка белемлерәк шәхесләр бар, әмма менә сәясәтче буларак аның эшләгән эшендә мин бер мәсьәләгә тукталып китәргә уйлыйм. Сез барыгыз да беләсез, татарлар 17 елгы революция алдыннан ук инде хәзерлек эшләре башлаганнар. Россия эчендә автономия алуга. Ләкин автономия мәсьәләсе буенча төрле карашлар булган. Ничек оештырырга безгә, үзебезгә мөстәкыйль автоном тормышны дигән мәсьәлә буенча. Шуннан да 17 елгы революциядан соң күп кенә безнең атаклы сәясәтчеләр, Садри Баксилар, Юсуф Акшуралар уйлаганнар милли мәдәни мөхтәрият оештырырга. Хәзер сез беләсез, Россиядә ул бар, националь культура автономия дигән нәрсә. Ләкин безнекеләрнең милли мәдәни мөхтәрият катлаулырак нәрсә булган. Һәм кайбер илләрдә безнекеләрнең планнарына ошаган милли мәдәни мөхтәриятләр хәтта оеша да 17 елдан соң. Мәсәлән, минем үземнең өйрәнеп караганым бар. Буржуаз Эстониядә һәрбер халыкның милли мәдәни мөхтәрияте булган. Шул исәптән татарларның да нинди булган ул. Һәрбер татар кешесе бит дәүләткә историядә яшәсә дә налог түләй. Эстония хөкүмәтенең карары буенча шул налогның берләшә татарларның үз файдасына керә торган булган. Ягъни алар дәүләттән бәйсез рәвештә үзләренең казналарын булдырганнар. Менә безнең милли мәдәни мөхтәриятның планы да шундыйрак булган 17 елда. Алар Россия дәүләтеннән чыкмыйча, шуның эчендә үзләренең милли байлыкларын бер өлешен үзләренең үстерү өчен тотырга уйлаган булганнар. Ләкин менә безнең идеологлар, Садри Баксилар һәм Юсуф Акшуралар бик киң карашлы шәхесләр булсалар да, бер әйберне бик уйлап тормаганнар. Мин ул турыда бер мәкалә язганым бар. Әгәр дә берәйди халык бер җирдә компакт рәвештә яши икән, мәсәлән, Татарстанда хәзер 2 миллион татар бар. Күрше Башкортстанда тагы ким дигәндә миллион ярым татар телле халык бар. Менә шундый компакт яшәгән урында милли мәдәни мөхтәрият, теләсәңме син, теләмисәңме, ул виртуаль рәвештә территориаль рәвешкә әйләнә. Компакт яшәгәндә милли мәдәни мөхтәриятне теге дәүләтсез генә яшәтеп булмый, дәүләткә әйләнә ул. Шуңа күрә безнең җир белән бик тык бәйле булган шәхесләр, мин сезгә әйттем, Галимҗан Ибраһимов сул исәр булган, исәрләр битендә крестьяннар тормышы буенча планнар корган иң төп партия булган Россиядә исәрләр. Менә алар җирнең әһәмиятен башкалар караганда күбрәк аңлаганнар. Шуңа күрә Ибраһимовның башында тиз рәвештә формалаша территориаль автономия кушу мәсьәләсе.
Çünkü değilse. Anı başladı, başkalar başında bulandı edirler. Ama ol da şol yo'nalishda harakat etdi. Shunga ko'ra Tataristonda uyushtirgan vaqtda ular birinchi o'rinlarda turganlar. Lekin biz bu turda siyashgan vaqtda bir ahamiyatli problemani ko'z oldida tutarga tegishmiz. Tatarlar revolyutsiyadan so'ng milliy madaniy muxtariyat ideyasi bilan yurganda boshqalar tezgina oyoq kiyinib Bashqirdiston Respublikasini tuzila boshladilar. Bashqirdiston avtonomiyasi. Tufraqli avtonomiya bo'ladi. Ham Bashqirt avtonomiyasi bu vaqtda siyosiy sabablar orqasida Tatarlarga qaraganda ertaroq bo'ldi. Бұл қазіраны білгештер бек yaxshi көз келтірелер. Birinchi Bashqirt avtonomiyasi бұл тарихқа кіріп қалды кіші Bashqirdiston деп. Ham шындықта қазіргі Bashqirdistonga faqat тек күншығыс яртысын ғана өз ішінде алған болады. Яғни үштен бір жақын şey Bashqirtlarning tip шын Bashqirtlar yaşagan territoriya шол кіші Bashqirdiston ішіне кіре 19-шы автономия. Tatarlar bu respublika tuzilgan shu boshda Idil Urg'ochdan tuzilgan deb qaraylar. Bu turmushga chiqmagan so'ng e'tiborga Tatar Bashqirt respublikasi tuzilib berdilar. Аның жерлеге шындықта болған, чөнки хәзерге Башқұртстанның көнбатышында да башқұртлар яши. Татар тілді башқұртлар. Ла безнең сәясәтчеләр һәм идеологларның берлеше уйлаганнар, бәлки шушы татар тілді башқұртлар белән бергә бер республикага оештырырга. Дигән фикер булган башта. Билгеле, әгәр дә шундый республика оешса, hozir Tataristanda kim deganda men aytdim endi men 5,5 million tatar bor edi respublikasida. Ham bizning boshqa do'stlar bilan problemalar balki hozirga chiqib turmaslar edi. Bashqirdiston u vaqtda shulay qator edi, chunki boshqalar son yog'ini kimlar qilarlar edi. Bunda hozirgi yakutlar tushdilar. Ammo milliyatdan ko'pchilik boshqa tashkil etgan respublika bor edi Bashqirdistonda chiqishi. Lekin u plan borib chiqmaydi. Nafar şu ayıga ko'chamiz. Qizg'anishga qarshi planning borib chiqmaganda G'alibjon Ibrahimotovga aytdilar. Ham men o'ltirda bir maqola yozgan edim. Anda o maqolaning ismi ruscha bilan yangi bostilg'ash. Обратной политический взгляд Галимджана Ибрагимова. Мне берген исем была обратной политические ошибки Галимджана Ибрагимова. Аны тел әдәбият институтында бастырган вакытта минем исемне үзгәрттеләр, чөнки алар Галимджан Ибрагимовка гаеп ташысын дип миңа карадылар. Ләкин ул сәясәтче гаеп ташлау түгел, аны ялгышы турында сөйләшә. Ана близагы постип тәйтергә була дип әйтергә була. Бugün adamlar için ne kadar derecede bizge şu vakta qarashlara tutulmaları kerak. Hem ne için G'alibjon Ibrahimov şunday şekilde keldi ekan degan aybirda qara kerak. Bu turda G'alibjon Ibrahimovning bir necha maqolasi bor. Siz uni G'alibjon Ibrahimovning asarlaridan izlab topa olasiz. Mana sevgan kishilar G'alibjon Ibrahimovning shunday maqolalari bor. Birisi atalarning adabiy til masalasi yangidan ko'tarildi degan maqolasi bor. Ondan so'ng ana maqolasi bor. Masalani uzarga vaqt degan. Ondan so'ng bir maqolasi bor. Zo'r Bashqirdiston turida degan. Onun tagi asarlarida, ko'p tom asarlarida ul aybirlar bosilgan. Lekin mana bizga bunda birinchi ishtirokda o'ylanishga kerak, nechun G'alibjon Ibrahimov Tatariston yetakchilarining birisi bo'laraq kishi Bashqirdistondan zo'r Bashqirdistonni uyushtirgan vaqtda, ya'ni Bashqirdiston respublikasini hali u vaqtda ayrim yashagan Ufa guberniyasiga qo'shgan vaqtda G'alibjon Ibrahimov nechun qarshi chiqmaydi bu fikrga?
Кушу мәсьәләсе, шушы кеше Башкортстан белән, ягъни Башкорт Республикасы белән Уфа губерниясен кушу мәсьәләсе, ул берникадәр дәрәҗәдә тикшерелә. Мәскәүдә төрле карашлар була. Менә шушы Уфа губерниясен Башкортстан Республикасы белән кушу теләге иң беренче чиратта Уфа губерниясе башында торган большевиклар тарафыннан уйлап чыгарыла. Алар аның артыннан йөриләр. Һәм милли эшләр шөгыльләнгән Сталин нәкъ шушы вариантны кабул итеп ала. Төзелгән вакытта. Менә ни өчен Галимҗан Ибраһимовлар һәм безнекеләр аңа каршы чыктылар шушы. Шул турыда уйлаганда безгә игътибар итәргә кирәк берничә мәсьәләгә. Беренчедән, билгеле Галимҗан Ибраһимов сул карашта торган милли коммунист булган. Теге шин коммунист булмаса да, һәм коммунист буларак уйлаган, һәм шуңа ышанган. Без алга таба бөтен дөньяда коммунизм төзәчәкбез. Һәм барлыкка киләчәк зур дәүләт, бәлки барысы да булмаса, шул дәүләт эчендә милли проблемалар булмаячак дигән фикердә торган. Шуның өстенә Галимҗан Ибраһимов язучы буларак тагы бер әйберне күздән ычкындырган. Әле 21, хәтта 22 елларда да башкортларның үз әдәби телләре булмаган. Үз әдәби телләре булмаган. Һәм алар кулланганнар татар әдәби телен. Ибраһимов уйлаган башкортлар, типтәрләр, мишәрләр, Сибир төмәннәре һәм кайбер башка төркемнәр кебек шушы бер әдәби телне кулланган җәмәгатьчелек эчендә бер агым гына булырлар. Бу кызык килеп чыга. Бер дәүләт эчендә республика икәү булса да, тел бер булган вакытта сен бер мәдәни яктан бер бөтен булып каласың. Төрки халыклары булар. Әйе, шундыйрак. Австрия. Әйе, шундыйрак. Һәм Ибраһимов уйлаган Мәскәү шул якка хәрәкәт иткәч, безгә каршы чыкмаска кирәк, барыбер алга таба бергә үсәбез дип. Һәм чынлап та безнекеләр каршы чыкмыйлар. Һәм Уфа губерниясын кеше башкасына кушып куялар. Һәм кушып куйгач, зур Башкортстан барлыкка килә һәр Башкортстан. Һәм узак та вакыт үтми, зур Башкортстанда үз әдәби телләрне эшли башладылар. Һәм ул башкортларның үз әдәби телләре, башкортларның көнбатыш татар теле диалектын искә алмыйча, көнчыгышта булган сөйләм телләренә нигезләгән башкортларның әзрәк үзенчәлекле телләргә, диалектларга нигезләнгән яңа әдәби тел барлыкка китерелгән. Яңа әлифба. Яңа әдәби тел. Ул әдәби тел билгеле татар әдәби теленнән бераз аерыла. Галимҗан Ибраһимов берничә ел үткәч аңлый ялгыш киткәнлеген. Менә зур мәкаләсе бар, аны бик вакыт бастырмый тордылар, хәзер ул басылган. Татар мәдәнияте нинди юл белән үсәчәк дигән 27 ел чыккан мәкаләсе бар. Бу 27 елны безнең Татарстанда яшәгән татар әдипләре чагыштырмача ирекле рәвештә цензурага карамыйча, Мәскәүгә карамыйча нәрсәдер басты алганнар. Шуннан соң нәрсәдә 28 елны инде бастырып булмый. 27 еллар мөмкин булыр. Һәм Галимҗан Ибраһимов шушы мәкаләсендә уйлана. Безнең бит әле Татарстанда читтә татарлар бар икәнлеге. Һәм аңлый, әгәр дә без шушы Башкортстанда булган сәясәткә шаган башка урында шуны сәясәтте күрмәшә күз югы торса, безнең читтәге татарлар авыр хәлгә калырга мөмкин икәнлеге.
Ama kuydu basılay neydi mekanizmlar bile şiddet kalganları Tataristan'a taştırıp oldular. Ve siz bilesiniz de bu problemi hazırda var. Çünkü bizning şiddet yaşayan zor türkmenler ko'pchilik Tatarlar şiddet yaşar. Tatariston içinde. Onlar bile bu Tatariston içindeki kısağa kırklığa olmayla kazanışa karşı. Onlar özlerince yaşaylar. Aytek Rusya zakonlari negizinde. Hamma bizning siyosatchilar u vaqtda shu mexanizmni ishlay olmay qolganlar. Kalijet Ibrahimov bunun yanlış ekanligini anlagan, so'ngarib bo'lsa. Belgili eng zo'r problema Boshqirdistondagi yashagan tatarlar bilan bo'lib qolish bu vaqtda. Chunki u vaqtda Boshqirdiston ichida qola 600 ming tatar, u vaqtdan sonlar 600 ming tatar. Boshqirdlarning naq yartısı 26-yilda xalq saqlab vaqtida tatar tilida deb yozdilar o'zini. Yani onların da koşsam, sanki ortaqaraq bo'lishadi tatar tilida. Agar de men o'ylayman, G'alimjon Ibrahimov ham Tatariston yetakchilari bu vaqtda Moskva bilan oyoq tirab suyash olsalar, qo'rqmishi balki bu o'sish boshqacharoq yo'lashga ketgan bo'lar edi. Bu fursat qo'ldan chiqindiriladi. Shunga ko'ra biz hozirgi holda ammo Boshqirdiston tatarlar problemasi siyosiy problem bo'lib bugunda yashab keladi. Ya'ni men narsa aytishga o'ylayman. Biz o'zimizning adiblarimiz siyosatchilar o'zimizda suylashgan vaqtda masalaga qarorga tegishimiz tirilyapti. Ularning ishlagan ishlarining o'ng oyoqlari bilan birga disk oyoqlarini da ko'rgan kerak. Shu vaqtda jiberilgan yolg'izlarni boshqa qilolmaymiz. Hozirgi zamonga kelib birgina misol keltira olaman. Har biringizda o'qib chiqdingiz deb o'ylayman. Haligi chiqdi bizda Pavlovsk gazetasida Qozondan Davlat Sovetida, Davlat Federatsiya Sovetida jiberilgan xatga javob. Bu javob bir qiziq shundoqda. Men sizga o'qib kengashdan kim o'qimagan. Federatsiya Sovetining komitetidan javob beradilar til masalasi bo'yicha. Sizning parlamentingizdagilar bir tovushdan tatar yo'qligini ixtiyoriy darajaga qoldirdi o'zi. Deb aytmaydi. O'ziga qabul etgan shunday qaror. Bir tovushdan. Mana bunday narsalar aytilgan bo'ladi. Biz demak o'zimiz degan o'sha yerda o'sik deb bo'lib chiqaydi. Bundan so'ng bir narsa aytib bo'lmaydi. Mana bu siyosatchilarning harakatlari onun natijasi uzoq davrga davom etadi. Ham uning tigi ishlagan yolg'izlar sig'imdan boqib qolib chiqarlar, hammasi javob bergan turib keladi tarix boshida ham o'zining millati boshida. G'alimjon Ibrahimov qada shulay tarix boshida javob berasi bo'ladi. Chunki u vaqtda ishlagan ishlaring teskari yoqlari u baribir tarixda qoladi. Ham millat esa bo'lgan vaqtda ularni baribir kimda bo'lsa ko'taradi. Ham u narsalar butun millatga belgili bo'ladi. G'ibratlar. Ha? G'ibratlar. Hozir. G'alimjon Ibrahimov Sulton G'aliyevchi bo'lganmi? Ne olay deb aytishga yaramadi. O shundoqda bizda bo'lgan shu 20-yillar boshida ikki turli kommunistlar. Birisi men ertam qoti boshli kommunistlar deb, mana bizga ismi da Said G'aliyevlar. Ular radikal bolshevik bo'lganlar, ham marksistlar bo'lganlar boshida xilofida. Abar milliy kommunistlar. Ular shu davrda kommunistik ideyaga bir darajada bakib bo'lganlar, ammo ishdan borib millat turida o'ylaganlar. Ular barcha birga. Правые deb ataladi. Ular turli shaqalari bilan men ularga milliy kommunist.
Менә Солтанғалиев һәм Галимҗан Ибраһимов шулар рәтенә керәләр. Алар бер рәттә торалар дип уйлыйм. Ну, теге еракка карап уйлаган вакытта билгеле милли коммунистлар алар булган шартлардан чыгып дөрес хәрәкәт итәргә тырышканнар иде, кирәк юнәлештә. Билгеле барысы да эшләп булмаган вакытта да кулда килгән эшләргә тырышканнар. Әмма аларның дәвре бик кыска була. Менә шул Солтанғалиев бит инде 23 елда гына кыса башлыйлар. Инде калганнарын 30 еллар ахырында тормалайталар бөтенләй. Исән калганнары барысы да менә шул булак төрмәләрендә үдә яшында озак еллар утырып чыгалар. Бу тормалайталар. Галимҗан Ибраһимов кулга алынмаган дип белдеңме? Википедияда аны язганнар. Юк, ул вообще менә мин карап, ул юлда үлә, аны әле вот хәзерге көндә тарихчылар укыйлар. Официально ул монда Казанга килеп җитеп, монда төрмә больницасында булган көндә үлә. Но бар шундый версия, что он на самом деле уже поезд белән алып барган вакытта үлә, и просто теге поездагы конвоирлар инде үзләренең теге халат аркасында кеше үлгән икәнен күрсәтмәс өчен, янәсе монда больниста килеп җиткәч кенә үлде дип шулай күрсәтеп. Мен әйтергә уйлыйм, аны җәзалап үтерәләр. Ул теге алар да монда башкаларны атып үтерәләр инде, барысында да шәһәргә тизәләр дә алды хәл булмаган булыр. Бәлки үз үлем белән үлгәндер, бәлки теге төрмәдә авыш катылгач үлгәндер алса, аны авырулар була. Шуңа күрә ул бар узак яшәй алмас. Ул вакытта туберкулезны дәвалый узак яшәй алмас. Әгәр дә тегендә Ялтада яшәгән булса, я тегендә Симферопольдә көньякта инде бераз торалган бар иде. Ләкин барыбер узак яшәй булмаган. Под следствием было. Ул теге 30 еллар ахырындагы тормышны күз алдына китерү өчен мин сезгә бер генә эпизод әйтәм. Ул ничек процесслар булган. Сез беләсез микән бар татар тормышы белән шөгыльләнгән Воробьев Николай Иосифович. Аның Казан штатынан китәрләр бар. Шул Николай Иосифович әле ул мин аны үзем күрмәдем, мин алда үлгән инде. Аның сөйләгән бер сүзе бар. Монда Казанда бит ул вакытта даира бектар булган. Профессора шул галимнәр өчен бер йорт булган, аерым йорт. Анда татар да яшәгән шунда, руслар да яшәгәннәр, яһудлар, ну шундый нәрсә. Воробьев 30 еллар ахыры как раз Воробьев сөйли торган булган. Якларга ятабыз хатын белән, кровать астына куябыз бер тыйынчык, зубная паста, анда сөлге һәм кирәк-кирәк. Тыңлап торабыз. Шак-шак әйткән тавыш ишетелә, аяк тавышы, сапаги белән керәләр, хәрбиләр. Көтеп торабыз, хәзер без алып китәләр. Безне, үзләрен көтеп торалар. Юк ди. Бүген безгә кермәделәр, күрше алып киткәннәр. Икенче көн тагы ятабыз кыларга, тагы шул хәрбиләргә. Воробьев курыккан, чөнки Суяд вакытта аны аклар армиясына алган булганнар службага. Юл Колчак армиясында булып Сибирдән качып кайткан сыгыннан. Аны белсәләр, бәлки ул белогвардиец булып чыгайны, аны кешеләр арасында алып киткән булган иде. Аңар тимичә калалар. Менә заман шундый булганда, кешеләр куркып ятканнар, көн сайын кемдә булса кулга алып китеп, аларны атып үтергәннәр. Менә безнекеләр шул нигә эләккәннәр катапка. Галимҗан Ибраһимов эләгеп кенә кала, әмма теге вакытында үлеп кытыла, дөрес әйткәндә. Тагы бер нәрсәгә әйтеп тә, хәзер аны сысларга җибәрдем. Безнең бит Татарстан формалашкан вакытта ул автономияле республика буларак формалаша. Ләкин сез документларга карасагыз, әгәр дә иң башта эшләгән документларда чынлыкта хәтта официаль документларда та СССР, Татарстан автономияле республика дигән сүздә А хәрефе юк. ТССР дип язылган. Һәм безнең җитәкчеләр уйлаганнар, ул вакыттагы Союз республикалары төсле без республика дип. Һәм аңа кайбер нигезләр дә булган чынлыкта.
Мәсәлән, әгәр сез карасагыз, теге юридик документларны. Ул вакытта Татарстанда күпчелек министрлык безнең үзебезнеке булган. Мәсәлән, Мәгариф министрлыгы. Юстиция министрлыгы безнеке булган, ахырсы. Безнекеме? Авыл хуҗалыгы безнеке булган. Ягъни менә ул бетәрсәгез, Мәгариф министрлыгы безнеке булгач, без бөтен уку программаларын үзебез кабул итәбез шуңа. Мәскәүдә катнашы юк. Ул чын автономия шундый була да. Һәм менә Ибраһимов һәм аның тарафдарлары шул ситуацияга таянып, алар менә бу академ центрын төзегән вакытта, минемчә уйлаганнар, шул академ центрны үстереп, милли текшерү институтлары булдыру турында. Һәм хәтта Фәннәр академиясына барып үстерергә дә уйлаганнар бар. Чөнки алар күз каршында Россия Фәннәр академиясе булган, аларны белгәннәр нәрсә икәнен бик яхшы аңлаганнар һәм шуны оештырырга тырышканнар. Әгәр дә академ центрны эшчәнлеген карасаң, анда менә хәзерге безнең Татарстан Фәннәр академиясында булган эшчәнлекнең бөтен төрләре бар. Анда фольклорны өйрәнү булган, телне өйрәнү булган, тарихны өйрәнү булган, һәр бер эш буенча аерым комиссиялар булган, китаплар эшләгәннәр, дәресләр чыгарганнар. Һәм теге бөтен яшьлыкта караган вакытта, ул әгәр дә шулай 5-6 ел яшәсә, шуннан Фәннәр академиясына әйләнгән булыр иде. Һәм Галимҗан Ибраһимов шуны эшләгән вакытта бик тырышкан, шушы юнәлешләрне эшләгәндә Петербургтагы, Мәскәүдәге ире галимнәр, зур галимнәр белән тору мәсьәләсен өстенә эшләгән. Контактлар булганнар һәм ул теге безгә үсәргә ярдәм иткән нәрсә булган. Менә бу минемчә аерым игътибарга лаек. Ул академ центрның эшчәнлеге буенча бер китап та бар, әмма аны тагы да өйрәнергә була. Нәрсәләр шул вакытта эшләнеп калган. Менә мен этнограф буларак әйтәм, безнең татарларны этнографик тикшерү фундаменталь рәвештә нәкъ менә шушы кысада үткәрелгән. Ул вакытта бик күп экспедициялар булганнар. Һәм экспедиция вакытында тел этнография материаллары җыелган, алар турында материаллар басылган. Анда аерым хезмәтләр чыккан, җыентыклар буларак та чыккан ул вакытта. Һәм минемчә шулай әз генә эшләгән булсалар, алар ул вакытта татарларның яңа тарихларын да язып булыр иде дип уйлыйм. Ну, берничә китап чыккан, әдәбият буенча һәм тарих буенча берничә китап чыккан. Ләкин теге фундаменталь хезмәт чыгып җитмәгән, өлгерә алмаганнар алар эшләргә. Ә мөмкинлек булган булыр иде, әгәр дә тарих башкача хәрәкәт иткән булса. Менә шуңа күрә мин Галимҗан Ибраһимовның шушы эшчәнлеге турында аерым әйтәм, ул безнең өчен әһәмиятле бүген дә. Чөнки академик хезмәтләрдән башка, академик экспедициялардан башка фәнне үстереп булмый чынлыкта. Ул мөмкин әйбер түгел. Менә шушы кереш сүзен иттегән, әгәр сораулар булса, сорауларга җавап бирә алам. Җәмәгать хәзер тәкъдим итәм кичәнең бер кышкы ялты буларга бер әдәби өлешенә дип әйтик. Безнең дустыбыз Фәнил, Азатлык оешмасының рәисе, милләт аталарына багышланган бер үзенең шигырен сөйләп китер. Фәнил, монда килеп сөйләсәң, чөнки безне видео төшерә иде. Кайтмадылар. Türklerinin atası var. Kalmadı şunu koydular. Ata satışlar az bulmadı. Vatan tapkan meslek hakkına. Meslekleri için atalarına direm attılar. Ulaklarga yanıp şirittiler. Düşman isimleri taktılar. Ata birev idi. Hem ol ata kızganmadı hiçbir balasın. Millet ataları Sibir gitti. Cesed gitti. Sürgün balası. Öksüz millet bağları uçur, kuk kimirdi kıyın küsegen. Yetimlengen sayın milletimnin güveneye atıldı düşeme. Baş hakına millet ataları kıtıldılar paşıp şit jirge. Ümit bilen ömür sürdü olan. Bir kaytırgız diye hırılge. Hırvatanga kaytam deyip alar can attılar. Akıl kuydular. Maksatlarının hakkı kıymet idi. Kubanları kaytmadılar. Kündük kanı damgan tufrak cesetlerin bilmedi. Millet güne tügül, yetim kaldı. Millet atasını bileydi. Ata sözü kayıttı şırlar aşağı. Bir amenet olup vatanına. Millet olup atalarını kaytarına tatarına. Шуңа да безнең милләт аталары алар бәйтелгә кызганычка каршы
онытылып килә. Әйтик, менә Гаяз Сафиның 140 еллыгы ник бер ишетелсен, әзерлекләре. Гаяз Сафиның музейында инде капкалар да алган, караучысы да юк. Әйтик, Әхмәтхали Максуди татарның беренче гәҗитләрен чыгарган кешеләрнең берсе. Быел 150 еллыгын билгеләп үтте, аны шулай искә алучы юк. Тик шулай да җәмәгатьчелек үз кешеләре белән бу милләт аталарын милләткә кайтару белән шөгыльләнер. Без дә менә бу безнең беренче кешеләребезнең берсе булыр. Аллаһы буйрса, Галимҗан Ибраһимовка багышланган. Сүз уңаеннан җәмәгать иртәгә Галимҗан Ибраһимовның вафат булган көнендә Казанда аның бюсты бар. Анда без җыелып бергә Галимҗан Ибраһимовны искә алырбыз. Мин сезне барыгызны да шакырам. Көндезге сагат 12-гә Восстание урамы 48-нче йорт янында, татар гимназиясе янында аның бюсты урнашкан. Шунда бер кичкенә генә чарашу ясап Галимҗан Ибраһимовны искә алырбыз. Бүген дә Аллаһы буйрса безнең монда дуга укучылар бардыр. Галимҗан Ибраһимов рухына дуга кылып алырбыз. Хәзер әгәр дә сорауларыгыз булса, менә кунагыбызга Дамирабыга бирә аласыз. Мен үзем тарихчы буларак кыскача гына аңлатманы өстәмән әйтеп китермен. Менә Дамирабы әйтеп китте инде безнең ул революция вакытындагы 20-нче еллар башындагы безнең Татар Республикасында хәлендә. Менә русларда менә шундый әйтем бар. Лучше, меньше да лучше дигән. Менә ул безнең зур Татар Башкорт Республикасы, Урал Республикасы төзелмәүенең бер сәбәбе, мин үзем тарихчы буларак та нәрсәдә күрәм. Татарлар иң әлеге вот Россия территориясында урыслардан тыш иң әһәмиятле, иң теге алга киткән милләт буларак безнең татарлар арасында менә шу революция чорында сәясәтчеләр гомумән күп була. Теге һәр направление буенча дип әйтәйек инде. Либераллар да булар, шул Садри Максуди. СССРларның правый СССР, например, Гаяз Исхаки, левый СССР, Галимҗан Ибраһимов, большевиклар була, Вахитов, Султангалиев. Һәм калганнар, алар бөтенесе дә бик күп була, и аларның амбицияләре дә хәтсез була. Шуңа күрә дә менә татарлар арасында дип әйтәйек, менә даже Башкортстан Республикасының төзүчесе буларак Заки Валид Юлдур өчен барлыкта татар бит. Без аны карасак, тарихын монда Казанда укып китә, монда тоже үзен күрсәтергә тырыша, ләкин мөмкин дә әйткәндә конкуренция бик көчле була. Аны моннан теге әзрәк әтәптә җибәрәләр инде, ул үпкәләп чыгып китә, анасын 20-нче елны уже күрәм, урын юк монда милли хәрәкәттә, татар милли хәрәкәтендә конкуренция бик зур. Шуңа күрә ул сразу башкорт проектына әверелеп китә. Шулай ук менә безнең Татар Башкорт Республикасын әле Башкортстан төзүгәч тә, менә Уфа губерниясын Татарстан төзүгәч тә 20-нче елны кушырга шундый ният булган була. Мәсәлән, менә Дэниел Шефер дигән американ тарихчысы бар. Аның мәкаләсе бар менә бу Уфа губерниясын Башкортстан, кече Башкортстанга кушу буенча. Ул анда как раз архивлардан чыккан булган, Татарстан архивларында. Анда менә 20-21 елны Татарстанның җитәкчесе Сахиб Саид Галиевның Мәскәүгә берничә тапкыр телеграммасы була. Ул әйтә, ул телеграммада таптыра Уфа губерниясе территориясында референдум үткәрергә кирәк дип. Менә алар айрым губерния булып каламы, Татарстанга керәләрме яки Башкортстангамы? Чөнки Татарстан төзегән вакытта менә бу Уфа губерния өязеләрен именно референдум аша алдагы тормышын билгеләргә тиеш булганнар. Ләкин 20-нче елны да, 21-нче елны да монага җавап килми. Хотя опять-таки Саид Галиевның бөтен сайтта ул бик каты коммунист, милләтчеләргә каршы булган дип, ләкин аның шундый тоже бер кызык сәбәбе булган. Саид Галиевны 22-нче елны опять-таки татарлар арасында ызгыш-сыгыш булгач алып китәләр. Шул вакытта бит инде опять-таки Уфа губерниясында кушалар. Минемчә инде как раз Дамирабы әйткән мәгълүматкә кушылып, видимо, уже сәяси ситуация үзгәргәч, анда Сталин да көчләйеп киткәч, ана шул вакытта инде Ибраһимов теге лидер против лома нет приема дип, и шуңа күрә инде алар инде үзләренчә теге Уфа губерниясын Башкортстанга кушсалар да, безгә максималь татарларга карата үз уңайлыбызны кулланырга кирәктер дип, менә как раз шундый фикер белән инде теге бер тел калыр, үзебез мәнфәгатьтән саклар каларбыз дип, шундый нигә баралар. Ул инде теге изначально тырышкан балалар дип әйтәйек инде, ләкин конкуренцияны көчле белән. Баштагы мәндә менә национальный парламент төзегән вакытта
туфракчылар белән төрекчеләр арасында конкуренция көчле бара. Туфракчылар мәсәлән, той шул Ибрагимовлар, Алкиннар, Султангалиевлар алар революцияны хөрмәт итәләр, хуплайлар. Төрекчеләр, Садри Максудилар каршы чыгалар, анасын парламентны куып чыгаралар бит инде. Соңрак менә уже республика төзелгәннән соң шул унар, теге правыйлар дип әйтәләр, Султангалиевлар. Туглар белән көрәшәләр. То есть мондагы татарлар арасында конкуренция, амбиция аркасында көрәш бара. Ул вакытта инде теге милли республика төзү, татар милләтенең интересларын саклау, ул вакытта инде теге уже корбанга кала. Кызганычка каршы. Сәяхшылы бер генә әйтәм. Даниэл Шеферны мин яхшы беләм. Ул Казанга да килеп берде, диссертация язган вакытта. Кызганычка каршы Татарстан июшу буенча бер җүнле хезмәттә юк. Тарихы буенча шуны. Элек язылган тарихлар барысы да коммунистлар заманында язылган һәм бик искергән. Миңа Даниэл әйтте. Мәскәү архивларында бик күп материаллар бар Татарстан һәм Башкортстан июшу буенча. Сезнең галимнәрегезнең анда бер вакытта кирип караганнары юк, диде. Менә сезнең Татарстан Республикасының 100 еллыгы җитәчәк. Мен сезгә башлап прогноз бирәм. Җүнле хезмәт чыкмаячак тагы да. Эшләүчеләр юк. Татарстан июшу тарихы буенча. Кызганычка каршы. Бу безнең зур ялгыш, чөнки аның тарихы бик ныклап язылырга тиеш. Менә бу проблемалар, татар-башкорт проблемалары, ничек булу, кем каршы чыккан, кем безне яклаган ул вакытта, ничек без шундый хәлгә калганбыз, барысы да язылганга тиеш. Бу алдагы буыннарның, яшь галимнәрнең менә эшләргә кирәк булган бер әһәмиятле юнәлеше. Шуңа караганда истәттә утырыгыз, кем тарихлы кызысына шунда кирип карарга була. Сүз алдыннан җәмәгать туктагыз. Мин тәкъдим итәм, бу фикер булгачканда һәркемнең үз фикерен белдерә хукукы бар. Тик шулай да бер-беребезне хөрмәт итеп, беркемне кимсетмичә, сүзегезне кыска татырга тырышыгыз. Чөнки халык күп һәм дә сүз әйтергә теләүчеләр бар. Алишаны рәхим итегез. Енді Ғалимжан Ибрагимов турында жазғанында камераға өліп құтылды деп. Өліп құтылмады ол. Аны қайтарғаннан соң ана қабірі де жоқ. Қайтарып Қазанда бәлки плетен түрмесінде өлтірілген деп жазғаны. Бәлки шулайдыр. Кім біле қазір тұрда білуге жүстігін. Ләкин аны китаплары, язмалары бүтінісі бетінде юққа шығарылдылар. Бүтінісі. Ол енді оқырға ярамай тұрғандар китапханалардан алдылар, китаплардан алып ташладылар. Тенші орында да Ғалимжан Ибрагимов та бүтінісін. Мына мен Өзбекстанда яшаған вақытта шонда бір өзбеклердің қазір өзбек Қазақстанның Түркістан олады. Dünya Kazakistan'da Özbekler bik көп. Onlar onda 3 milyonluk sana var. Şular bir vakitte neyde Özbekistan'da şu Türkiye'de değildi. Benim de metem imtihan birem. Özbek dilinden tapşıran atestatka imtihan. Nasıl yarı Tatarlar bizge bik көп yardım ettiler. Neyse kelip bana şu inşallah tekşerimin dedi. Şuna da geldi. Şundan soң шыққаштан bütün мектеп оқытушылар алдында, bütün дирекция алдындайды. Шул жиылышта бір вақытта мына біз татарлар бізге бик көп ярдәм еттілер. Біздің шул 20-нче елларга кадәр біздің үзбекчә китапларыбыз да юк иде. Бүтүнүсү татарча укыдык. Башкортстан турында сүз дә юк, Казакстан турында сүз дә юк. Чөнки ул вакытта. Шундан соң мына менде Siz bilirsiniz bunu, Ғалимжан Ибрагимовны bilmem, koyan bilmem yani. Bana tinşörlüğünde bilmesindeler, onlar koyan bilmem yani. Okutuşlar bizden kaşıktan söyleşeler emine. Bir pedagogiya texnikumunun ismi Kerim Tinşör'ün isimdeki pedagogiya texnikumu olgan zamanında. Yaşla bu abzaya eteyinler. Bana mesela hazır Ғалимжан Ибрагимовның Bizning kunlar romanning birinchi ish bitin yoddan söyleyeyim. Shuni tabutu söylashib ketdi. Tatarchalab söyleyip Qozog'istonda o'sgan o'zbek. Mana shulay. Yo'l, bunda hozir
Галимжан Ибраевның ул битендә меніңше безнең татарның башкортның бер язучысы ул вакытны үзен шыннап үз аягында торган язучылар берсе калмады. Бөтенесе колга алып, атып, юк итеп бетерделәр. Әзрәк үсикре булганнар. Аннан соң менә бу республика турында да әйтелә бит. Битен беренче татар башкорт республикасы түгел, Идел Урал республикасын инде иртәгә игълан итәбез дигән көнне үзебезнең татарларыбыз Мәскәүдән матрослар китереп, үзебезнең шушы Идел Урал республикасын Идел Урал штатларын игълан итәбез дигән көнне кичкырын үзебезнең татарлар белән бергә килеп, бөтенесе кулга алалар. Аннан соң Идел белән сезгә татарлар гаскәри була бит татармында, татар башкорт дигән. Шул Башкортстанда башкорт, Татарстанда татар. Шул гаскәрне келеләрде менә, шул Заки Вәлиди нишләп инде? Заки Вәлиди бит аның үзенең китабында бар. Аннан соң Юлдашбаев да китаплар язды. Башкортлар үзе шушы республика оешу турында мондый калын общество сәүтәгә 6 томлы 4 том дигәндә 4 томның самы беренче бүлек, икенче бүлек мондый мендәр шикелле китаплар язганнар. И шул бүтән документларны китергәннәрендә. Аннан Башкортстан оештыру дигән нәрсәгә калган. Безнеке дә бар, менә шушына калын түгел, документлар. Менә шул кызганычка каршы ул менә мондый кисәм мен битле образование башкортча китап миндә әдәбият кызыл ташлар. Инде шул вакытта бит инде Райымбаев китабы. Райымбаев аннан сказать дигәндә Юлдашбаев алар бик зур китапны күп булды, бигрәк булалар. Шунда. И шунда ни бит менә бу башкортны оештыру, Башкортстан республикасы оештыру бердә юктан килеп чыкмый. Заки Вәлидигә вәгъдә ителәр. Гаскәрегезне бирегез. Сез ишәп Колчак янында хезмәт итәсез. Колчакка мөрәҗәгать иткәч, Колчак бит сезгә татар башкорт республикасы бирмибез. Идел Уралны бирмибез дигәчтән, булар инде аптырап калдылар, мөрәҗәгать иттеләр безнең кызылларга. Безнең кызыллар Ленин бабам әйтә, гаскәрне бирегез, безгә республиканы бирәбез дип. Шуна бит Сталин, безнең татар кешеләре, шунда Янукидзе кул куйган, образовать татаро-башкирскую республикаларны кул куялар. Гаскәрне биргәннән соң тартып алалар, гаскәр китте. Үзбәкстанда, Урта Азияга китә, үзбәкләр, казаклар, кыргызлар, Урта Азия халкына көрәшергә бер калган өлешне җибәрә. Украинада бәйсезлеккә көрәшүче халыкка. Ишләй торып гаскәрсез калганнан соң оештыралар менә шул нигә Заки Вәлиди. Заки Вәлиди бер үз башына чыккан нәрсә түгел әле. И вот Башкорт республикасы оештырыла. Менә бу татар сез әйтәсез менә шәнәфтә. Шәрәф бит 8 мәртәбә бара Мәскәүгә. Татарстан картасын төзеп, бunda кайталар. Төзеп бара. 8 мәртәбә барларында целая делегация. Шуны утырды бер җирдә бер-ике урында гына чыкты ул әзгә. Делегация баралар Мәскәүдә. Тегендәстәр дә әйтләр. Юк. Шулай итеп кисә татар башкорт Татарстан дигәнне. Башкортстан оешканнан соң инде. Рөхсәт бирмәйләр, шулай итеп мәҗбүр булалар татарның 25%-ын Татарстан дигәндә җирдә калдырып, республикага мәҗбүр булалар шуңа кул куярга. Әнә шул вакытта шәмәтә аларның Россия гомер буена бер үзенең килешүне үтәмәде гомер буена. Җәмәгать, Галишан абый, мин сүзен әйттем, кыска сүз тотабыз, теге целая лекция укырга монда кирәк түгел. Без аерым чакырыбыз Татарстанның Татарстан Республикасының республика оешуына багышлап без аерым кичә оештырабыз. Чөнки анда сөйләшәсе нечкәлекләр дә, урыннар да шактый күп. Безнең бүгенге көндәге төп тема Галимҗан Ибраһимов. Бер генә момент эсти. Менә әле бөтенесе сөйлиләр. Менә бу бөтен җирдә шаукыттарлар Татарстан белән килешү турында. Татарстан белән килешү 91 елны федеративный договор бар Россиянең бөтен республикаларда. Шунда буенча нигә мәгариф һәм башка ниләр белем булар тәрбия эшләре республикага карый. Галишан абый, гафу итегез, бүлән сүзегезне безнең очрашу дигән шартнамә турында багышланмады. Мин Галимҗан Ибраһимов һәм дә аның эшләгән эшләре турында сөйләшергә җыелдык, һәм дә Галимҗан Ибраһимовны искә алырга җыелдык беренче чиратта. Һәм дә безнең төп кунагыбыз да Дамир Исхаков Bizim bir sözü var çünkü o moderator Майннан модераторына сұрау бересіз.
Туктарыз әле менә силе кеше. Модератор Казан утлары без бөтенебездә беләбез бит инде. Бу безнең иң күренекле татар телендәге тарихлы әдәби журнал. Ләкин аның тоже төзүчесе тоже Галимҗан Ибраһимов. Не чөнки аның Уфада 1917 елында төзегән газеты бар, безнең юл дигән. Соңрак ул менә Казанга күчкәч, ул шундый исемле журнал чыгара башлый. Һәм әдәби журналында менә шу әдәби журнал соңрак 20-нчы еллар азагында менә Казан утлары дигән исемне ала. То есть башта ул безнең юл дип атала, аннан соң Казан утлары. Әлбәттә тоже иң күренекле безнең әдәби татар әдәби журналы тоже Галимҗан Ибраһимов исеме белән бәйле. Нәрсә өстәп әйтәсе килә бу сүзгә менә бу ничек кызыл безнең юл дигән. Ул аталар икән Совет әдәбияты дип. Казан утлары. Соңрагын санга Ямалев дип дә аталар. Иң соңгы исем Казан утлары. Иң баштан шул безнең юл. Безнең юлдан соң Ямалев. Аннан Атакага да бүленгән 2 журналга аерылган. Аннан соң Совет әдәбияты булып кире берләшкән 2 журнал. Соңгысы Казан. Сүзең айында менә без Шәрифле әйбер әйтеп нәбтри. Бу бинада басылган бу журнал. Менә бу без хәзер җыелып утырабыз. Менә шу бинада Галимҗан Ибраһимов эшләгән һәм шул журнал чыгарган. Монда басма миллиард басмаханасы булган. Демәк, җәмәгать бүгенге кичәнең безнең урынында символик урын, ягъни Галимҗан Ибраһимов үзе эшләгән урында утырабыз. Бәлкем сез дә аның эшләгән урында утырасыздыр, кем белә бит. Сүзең уңайыннан Казан утлары вәкилләре белән да бар. Менә сезгә шигырь сөйләгән Фәнин Күләҗев Казан утларында бүген көндә эшләп килә. Галимҗан Ибраһимовның эшен дәвам итеп дисәң дә була, бәлкем дәрәҗәдә. Хәзер сорауларга күчик. Сорауларны мин тәкъдим итәм кыска һәм аңлаешлы итеп бирергә. Заказ сүзне өстә. Менә фәдә бүген сүз әйтәм инде мин. Менә бер генә сүз. Бүген сүз. Менә сез ни дидегез? Менә фәдә Архангельск зиратында Галимҗан Ибраһимов каберен якынча белә. Мин алай әйтмәдем. Бу якынча белә каберендә бюст әллә Валилиев тора. Әйме, аны кабер сакланган зиратның төньяк өлешендә. Әҗзәмә нәрсә кабер юк дип танысыздар что ли? Галимҗан Ибраһимовның аның үлгән кабере кайда ятканын белмиләр. Аны әйтәләр Архангельск зиратында теге. Мин беләм, аны койдым. Шаһдага белән әйләндереп алынган, таш куелган, Валилиев куелган, бәлки ул чисто символик кына кабердер. Бәлки безгә аңа барып та, аның каберенә барып та, аның дугалар белән чыгып, аны искалырга була бит инде. Соңыннан, конечно. Иртәгә барачакбыз без теге татар гимназиясына баскан 48-гә. Сез моны да онытмагыз инде. Бу бит әһәмиятле нәрсә. Рәхмәт, Аллаһ бирсә, моны истә тотарбыз. Кәрим Тәҗриннең бит теге Братский могила дигән уенында әйткән җен без таптык бит. Аның уена барамы? Бәбе Архангельск зираты саналай. Җиләгә булган. Ана просто Иртәгә ул барып күрсәтәм мин сезгә. Ярый. Рәхмәт. Менә Дамир әфәндегә сорау шушы хәрәкәт, ягъни милли хәрәкәтнең хаталары һәм безгә булган файдалары нинди? Аларның әлбәттә хаталары бар иде. Ничек бу хаталардан милләтебезгә читләшергә һәм аларның юллары ничек бүгенге заманда шушы шартларда дәвам итәргә. Чөнки ул проблемалар бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Чөнки мәсьәләләр һич хәл ителмәгән. Милләтебез каршында шул ук мәсьәләләр. Менә Татарстан ни хәлдә, ничек безгә файдаланырга, тарих тәкрарлана. Килешергә була, без дөрес әйткәндә ул чынлап та, әгәр дә ныклап уйлап карасам, Совет чорында без ничә дистә еллар адашып йөргәнбез дә, нәкъ шул хәлгә кайтып, яңадан башларга кирәк булаштар. Мин уйлыйм, әгәр дә булай дәвам итсә, ул республикада озак яшәмәячәкләр. Безгә ул заманда булган безнең бабалар эшләгән эшләрне ныклап белергә кирәк. Шул эшне дәвам итүнең юлларын да шуннан өйрәнергә кирәк шундукта. Әгәр дә республикалар юкка чыгарылса, ул мине фикер буенча республикалар шикларын үзгәртеп эшләмәячәк, республикалар өстеннән тагын ышкырма ясап эшләнәчәк. Ягъни берничә республика бергә кертеләр, шуларга кушылар күрше өлкәләр, өлкәләре. Федераль округ дәрәҗәсендә барган мөмкин. Һәм шуның белән республикалар эрителә инде. Ул вакытта безгә искә төшергә туры киләчәк, ана шул милли мәдәни мөхтәрият проектында
һәм башка төрле юлларда кулланырга кирәк булачак. Аның өчен билгеле бик нык милли аң кирәк. Шунда шул шартларда хәрәкәт итү өчен. Милли аң, милли буржуазия, милләт эшенә бирелгән кирәк булачак. Һәм билгеле галимнәр. Мин уйлыйм, белемле халык юкка юл. Шуңа күрә белем мәсьәләсен өстендә бик эшләргә кирәк булачак. Бердән-бер нәрсә мине бераз тынычландыра. Мәскәүдә барган сәясәт, узак яшәп торган сәясәт түгел шунлыкта. Шуңа күрә алар да үзләренең муеннарын сындырырлар дип düşünüyorum. Хәлләре мушаррaf. Bir söz deyin. Muhterem Zaner Efendi etti milli an turunda elhamdülillah Galim Cenab-ı İbrahimov'un kileştisi bu yaşları bizler milletimizin kileçeğine karata şaktı belki digizleme olarak o şahıs öyle mütergeti şaltada kızganaçka karşı onlarga tiyişli ihtiram sizilmi Tatarstan'da bir 3-4 yıllar ilgari milli üzekte ana tuğan tiller halkara tuğan tiller günü olarak ütkerilen bir çağrada çıkışında filoloji fenler doktoru hanım çıkış yasagan idi. Özünün dokladığında Galim Cenab-ı'yla isket almadı. Başka şagirlerimizle yazıcılara istekle alıp sonra mümkünden Marat Lutful'un kardeşlerine yanına şimdi hal oldu. Ayten sizin niçin karşınız? Bir-iki söz etsem bu turda Galim Cenab-ı'nın rolü turunda. Bulay kaldırıda yaramıyor. O şulay etti. Galim Cenab-ı'nın icadını bilmeyen öğrenme kitaplarını okumadan kalıp o Tatar bulamadı. Kıska gına уже kildim şunda, evet istersen tağın bu hakta Zurustel yanına hanımın indi yok idi. Şunlar da kıska gına eğitimini gördüm. Galim Cenab-ı'nın bu hakta. Buna bugün indilerse. En büyük onun rolünden edebiyat yıldızı olarak. Ana bu bir tane yıldız gına değil. Bu sözü de ben tarafına ettiler. Şerik yazıcıları ana dinliler bütün şerifinin koyaşı değil. Bu yoktan var değil. Bu dürüstten şu var. Bizim üstem Tatar negatif olarak gayet. Onun bir nice kitapları, yazmaları. Yine 125 yıllıkta Kamal Tiyatro'nda anı kişisi ilk kez ben tanıştım. Şu kişi barışlığına kim bulganlıdır. Hem kitaplarını izleyip taptım, 7-8 tonlarını okup çıktım izleri. Ben titrendim. Ben hazırda ondan sonra şunda kitap kaldı 7. yılda çıkan Tatarstan'da Galim Cenab-ı İbrahimov'ka. Bunda 160 şahıs, übrekli yazıcılar, bunda bizlerinin fikirlerini burada ulaştırırlar, onun turunda. Bu okup çıksaydı, mümkün kadar türlü yollar bilen tabıp, geride oturgan yaptı şahısları biz. Ben uygulayım ki, onlar onun yaptığını yüzlerinin gücü bilen niçin aytalar tıklı reaksiya boyunca tarata başlar ediler. Niçin onların insanları neyde tağın bir icbar minanı bunda kimgedir getirip geri alalım. Sizce sizin de başlarına tırışırız. Çünkü ben oyunum eğer de bunun dereceli büyük şahıs edebi yıldızım kim onu bir Ruslarda bir yukarı sanır. Fadeyev'in sözleri de ele geçirir. Mecid Gafuri'de. Ул гына түгел монда әйтеп бетергесез, ул дөрестән дә кояш кебек кабул ителә. Ана теле безгә бөек хөрмәт барлыкка килә аны әсәрләрен укыгач. Бүген дә, киләчәктә качан телебезнең хәле шул кадәр тирән авырлыкта ята. Аның мәгънәсен күтәрү өчен яңадан Галим Җанабыйның әсәрләре кирәк булачак. Димәк, бу теманы сезгә туганым яшьләргә үзегезнең җилкәсен алырга кирәк булыр. Сездә ышаныч булыр. Мин уйлыйм, что
Buna bugünkü kirekli sözleri muhterem Ömer Efendi'nin sizge bir zor yerden bulacak. Edebiyat yağından indi bile. Kitapları elde var. 80-90 yıllarda çıkan kitapları bibliotekalarda var. Eğer de songu vakitte tağın çıkarıp taşlamasalar. Karşılandığı hareket görene başlar. Şimdi ben şimdi bir şey mi bir alıp köyde mi sizge onu Tamam kimde indi fikirler bulsa, sıralarınız bulsa sizden üç fikirler. Sizin aytgan so'zga qarab, Qizg'ayishga qarshi buyuk shaxslarni ko'taruv masalasi bizda diqqatga buni e'tibor bersangiz, Shahobiddin Marjaniy shoqqina qilib o'sha qoldilar. Chunki mana bu birdan bir boshlab yuborgan meropриятие Milliy muzeyda bo'ldi. Lekin u bo'lgan tegishli fanlar akademiyasida zo'r o'tirish kerak o'tkazgan o'ylaganlar edi. Bu o'tirish Tarix instituti direktori bilan Madaniyat ministri orasida siyoshuv borib chiqmaganga ko'ra, bu o'tirish yo'qqa chiqarildi. Ham shuning negizida Milliy muzeyda g'ana ishlar to'g'ri keldi. U shu Marjaniyning tug'an kunidan to'g'ri kelmadi. Shundaqda Marjaniy tug'an kuni oldida bo'lgan edi. Shunga ko'ra bu bizdagi siyosiy doiralarning bizning madaniyatga zo'r ilish kiritgan figuralar e'tibori az bo'lgan keladi. Ular ana anlamayanlarda ham kerak yo'nalishda ishda olib borilmaydi. Bunda javob beruvchilar ko'p sonli shundaqda javob bergan tegish bo'lgan shaxslar. Ammo mana men sizning bilan kelishib, o'zingiz bo'lsa-da olishtirishtirgansiz. Marjaniyni esga olamlar, biroz so'roq bo'lsa-da esga olashar bordir. Chunki zo'r figura. Kamil Hazret Samirulli'nin ekibi boyunca Fenli Gameli Konferansiya Shahobiddin Marjaniyning bulaşak firmaların ayında zorlab üsküleşecekler. Ben bana bu vatan mitinginde de katlaştım. Muzeydagi şolay o'tkazilgan ko'rgazmasida da shunda qatnashdim. Men shunday ma'lumotlarni eshitdim. Bu bulaşak Qizg'ayishga qarshi men Ibrohim o'tirdi aytdi bazrak. Marjaniyning de ishlagan ishlari, asarlari bek oz bosilgan ishlar. Ham yaxshi xizmatlar yo'q bo'yicha. Marjaniyning eng ahamiyatli tarix bo'yicha Mustafa Zafar Tiyaqoli Qozon ham Bulg'ar degan asari hali hozirda jurnal ravishda bosilgani yo'q. Hali bilan hozir bizning diniy nazariyatni bostirib chiqardi, eski variantni qavatlabgina. Ədəbiyyat tilga ko'chirilib, Adlat Xayriya tarafidan chiqarilgan kitap to'g'risida falsifikasiya, chunki unda tatarlarga Oltin O'rda qaragan qilishlari barisini chirib qoldirib chiqargan. Endi Oltin O'rda ham tatar bo'yicha chirib qoldirgan. Butun chirib qoldirgan. Shunga ko'ra bizda Marjaniyning xizmatlarida yo'q shundaqda dars aytganda. Biz yuqorida bu 5 shaxsni olmadık. Millet akalar deyip bunda Damir abi da ders aytdi. Aytdik Marjaniyning olib o'qirlik asari yo'q bo'lgan. Aytdik bugungi kunda Sadriy Maqsudining tatar tilinde bir olib o'qirlik asarlari da yozilgan ishlari da biz o'qiy olmaymiz va qo'yib topa olmaymiz. G'oyat Soqinning da Qizg'ayishga qarshi e'tiborlik as aytganimcha mana avlunda muzeyda hatta qiymasida olgan edi. Shu qadar e'tibor az bo'lganga Sadriy Maqsudining abisi Ahmad Xadi Maqsudining bugungi kunda da Kibitda sotib olirlik ishlari, ya'ni bu ishlarimiz bilmaymiz, kishilarga ma'lumot yetkazilmaydi. Alloh buyursa, mana niyatlana bu yil Sadriy Maqsudi, Ahmad Xadi Maqsudi sayti buldiruv, G'oyat Soqi saytini buldiruv niyatlaymiz. Alloh buyursa, shulay mana yaqindagi vaqtda Ishoqining Zaliha asari elektron formatda Zalihani tatar degan saytda bo'lacak. Birinchi tilda shulay boshqa choralarda niyatlab turamiz. Haliga men taqdim etam Ibrohimov ruhuna bir duo qilib olirga bizga bu ishda siz yordam etsangiz biz sizga bek rahmatli bo'lar edik. Söyükli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri ayta "Uzkuru ma hasina ma'takum ve tufu an masavihim" ülgenlerinizin izgiliklerin, yaxşılıkların zikr kılınız, yad etiniz, sagınınız, hatırlayınız, unutmayınız.
günahların yad etməyiniz. İnşallah ütkənlərimizni də iskə düşürəbiz. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى خيرات كلها دليلا وإماما يا ربي senin kulların Süyüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti üzere imanlı kardeşler bularak şu saatte bu urunda toplandık. Ya Rabbi şu yılışımızı mübarek eyle. Hem bu meclis şerifte kıla turgan dualarımızı hem kitabından bulgan tilavat-i şerifelerini karşında husn güzel kabullıklar bile mucibu dava sıfatların bile kabul eyle. Kur'an azim kitabın bilen, ulu Kur'an kitabın bilen sen bizni rahmetine layıklı kıl. Hak yolganı ündevçi, yaptakta turgan nur, küngül küzü, delil, ni'met, şifa hem fazilet et. Unutkan nerselerin mübarek kitabının isi bizge düşür, hatır bizge sal. Bilmegen nerselerini bildir, üret. Şu mübarek kitabını milleti bizge okup, tınlap, anın bilen amel kılırga, din dünya işleri bizne alıp barıya nasip et. Hem kıyamet gününde bizim için faydalı hüccet bulsun. Şu mübarek kitabını ya Rabbi, dünyada yoldaşı, kabirde yuatuçı ivdeş eyle, mahşer meydanında şefaatçi yaklavçı, sirat köpründe yaktırta turgan nur, cehennem utundan, azabından perde kalkan eyle, cennetke, rahmetine alıp bara turgan yolbaşı, rahber, citekçi, türe eyle. Ya Rabbi, okugan Kur'an'ın hası bulgan savaplarını evvelen eriştirseydin, barça alemlerine rahmet bulup, günderilgen, ciberilgen, dünyada ahirette baxtlı, saadetli bulubuzga sebepçi bulgan, kalplerimizin tabibi, yaralı yüreklerimizin, cerahatli yüreklerimizin davalavçısı, küngüllerimizin şatlığı suyunucu, yüzlerimizin nuru, başlarımızın tacı, kıyamet gününde ulu şafaatçımız, süyüklülerinin süyüklüsü Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin mübarek, aziz, pak, ruhi şerifelerine eriştir. Hemen ehl-i beytlarıyla sahaba-i kiramlarına, barşı peygamber, Resul, evliye, izgi bendelerine eriştir. Ya Rabbi izgiler bilen bu dünyada da ahirette de birge et, kıyamet günde şefaatleri nasip et. Şu mecliste kulların küteri duada orta bulgan aziz kardeşlerimizin, milletleşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin
zürriyyət nəsillərindən iman bilən ütkən, aziz bulğan əti-ənilərimizin, ir xatınlarımızın, ir qız qardaşlarımızın, tuğanlarımızın, dostlarımızın, ustaz şeyh şəkirtlərimizin, bizə duanı vəsiyyət etkən bütün iman əhəllərin iskə alabız. Həm xassatan şuşu keçədə, şuşu məclisdə isimin yad etəbiz, bizim millətişimiz, bizim dövlətçiliyimiz üçün ölüş kitgən, mədəniyyət dünyasında, ədəbiyyat dünyasında Rabbim ölüşü əsərləri bulğan alimcan İrfan ulu Qolun haqqında müsəlman qardaşımız, millətəşimiz üçün soralabız. Ya Rabbi, şul bəndənin ruhun şad qılsaydın, canını tınışlandırsaydın. Ya Rabbi, anın canın izgi bəndələrin ruhları bilən birgə qavuştursaydın. Bəndəçilik bilən qılğan günahların yarlıq asaydın. Ya Rabbi, qiyamət günündə süyüklü Peyğəmbərimiz Aleyhisselam'ın şəfaatını nəsib et. Qaybir üzlər qaralığa qara turğan çaqlı üzlərin yaxdı, pak, nurlu qıl. Hisablarını asan et, əməl dəftərlərini aldan bir. Həm də süyüklü Peyğəmbərimizin livaul ham, maqtavlı bayrağı astında tupla, havd gülündən şundi şərbət, içimlik bilən içir, cənnətinə kerginçi susav hallarına erişməsəydi. Həm də sirat küpərinin rəhmətinlə ütkər, cəhənnəm azablarından qutkar, cirlərini, küklərini içinə sidirat urgan, məngi, bəxit, səadət, ni'mət yurtları bulğan, cənnətlərini, kavtar küllərini, didar şərif məclisinə, həm ni'mətlərinə erişülərini müyəssər etsəydin. Ya Rabbi, şul bəndənin ruhun şad qıl. Dualarımızdan Rabbim sinanı şadıman et, yəni şadlansın, söyünsün, həm xəbərdar qıl, xəbəri bulsun, həm bizim millətimizdən də kiləşəqin yaxdı qıl. Senin kolun, süyüklü Peyğəmbərimiz Aleyhisselam'ın ümmətli, telli, mədəniyyətli, mərifətli, quvvətli bulub yaşarga şuşu cirdə Rabbim bizgə nəsib etsəydi. Milləti bizgə, dini bizgə, ümməti bizgə bulğan məkirlərini, düşmanlıqlarını, türlü tuzaqlarını Rabbim yuqqa çıxarsaydı. Senin arıslanın bulub yaşağı bizim milləti bizgə nəsib et. Ya Rabbi, şuşu millətimiz üçün, tariximiz üçün, mədəniyyətimiz üçün, mərifətimiz üçün, dövlətçiliyimiz üçün, yaxdı kiləşəqimiz üçün xizmət etkən millətdaşlarımızga, alimlarımızga, ustazlarımızga köç, quvvət, yəni mərifətlər bir, hikmət bir, şuşu millətimiz qarşında bulğan nurlu məqsadlarga erişir üçün sen yardımcı həm dostumuz bul. Və sallallahu alə nəbiyyini Muhammedin və alə alihi və sahbihi əcma'in bi rəhmətikə rəhmən Allah tələ. Rəhmət. Hazır biz indi kişərimizin ikinci işinə qırığına köşürüz. Amma baştan Damir abıға rəhmət edəsi ki, bu kişə bilgəniniz üçün bizə ehtiram, vaqt bilgəniniz üçün həm də biz sizə kiçkinə rəhmət xatı hazırladık. Yəni oxuytan xoş bulmasağız. Damir Исақовқа рахмет хаты. Milli hərəkət saxlarında qatnaşуыңыз, xalqımız kiləşəgi xalqına başqarğan işləriniz büyük kiş bulub tatar dünyasına yaxdı nur istədi. Hiç şəksiz ul nur xalqımızın көңілində мәңгі yanlaşaq. Sizə ehtiram həm rəhmət bildirəbіз. Bu xatını sizə xırğa rəhim etəgiz. Bu bir istəlik olsun bu kişədən. Həm də bəsmə, benim yaratqan sözüm indi o, hər tatar üçün, həm Türkiye üçün en kıymetli bölək o bayrak, o milli bayrak, o türlü bayraklar, bizden bu kişinin uyuşturucu hem de Galimcan İbrahimovlar yolundan milletimizni kaygırtışı azatlık uyuşmasının bayrağında ben sizge istelikke bölək etesim ki de yaptı bir istelik hem şıraşıdan bir ne bulsun sizge. Hazır cəmiyyət min kişkinə bir iklanı qabatlısım ki de Erdəgə gündüzgü saat 12'de Күндізгі сағат 12-де Восстание 48 орамы бөлі татар гимназиясында Галимжан Ибрахимовның бюсті янда еске алабыз. Шыннан соң енді міне бұл күндерде белгілі болғанша Мәржәнинің де 200 жылдығы болды. Біздің Аллаға шүкір иптәшләр машиналарда бар. Хайкелден біргелешіп, дөресірек бюстан татар зиратына барып, Мәржәнинің қабіріне зиярат ету niyetте tutula, yani biz anda barıp dua kılarga niyetliyimiz. Eğer de kim katnaşığa tileyken rahim etiniz, saat 12'de Восстание 48'de şıraşabız. Hazır men kişe bizden resmiyleşini tamamlap, kişe tamamlanmadı. Bu yurtun hocalarına rahmeti, Allah'ın rahmeti olsun diyesin ki bu motor şıraşını uyuştırdık, buldurdık, hem de barazga rahmet tilgeniz için. Cemaat kişede katnaşıcılar her günge Mənim tatar tasmaları bölək etəbiz, kilib alığız, rəhim etəgiz, hər kimdə tatar tasmaları bulsun, kimdə gerek bir neşənində alırğa mümkün. Hazır mən təqdim etəm kişinin tamamlarga birgə birləşib fotoğraf düşəbiz.
Соңрак ise biraz üzara неформальный обстановке аралашырбыз. Дамир абыга да сораулар берушілер болса, рәхим етесіз. Дамир абыга. Егер сораулар берулер үшін қойда қандай мөһим фактор болған. Инде ойлайсызда болған, қайын кілген саясатшылық аңа. Бұл саясатқа кіріп кеткен, оның Башқұртстаннан туған жері шында болуынан ойлаған керек. Башқұртстанда анда бит бик қызық уақытта Башқұртстан жоқ еді, Урал бойы. Анда бит бик әһәмиятле булган жер проблемасы. Чөнки башқұртларның әлегіліктен келген вотчинный землевладение булган, табиғатқа бәйле жерде. Һәм менә шушы Галиҗан Ибраһимов тормышы вакытында нәкъ шул җирләрне тартып алу процессы башлана. Ул да теге Сталин вакытындагы аграр реформалар башлангач, һәм шунда күпләп күчеп килә башлый, үзәк Россиядән руслар һәм башка халык вәкилләре. Башкортлар кулында җир китә башлый, ә ул җирнең беренче тотар кулында да булган. Менә шул җир проблемасы бик катлаулы булганга күрә, Галиҗан Ибраһимов шуннан җир аркылы сәясәткә кертә җир мәсьәләсе буенча. Ул аның барганын күреп тора вайберләрнең. Мин уйлап, хәзерге заманда без шул юлны кабатлыйбыз әле. Менә сез игътибар итсәгез, хәзер Башкортстанда бөтен байлыкны алып бетерделәр инде. Нефть һәм башкалар. Әмма җир әле калды. Бездә шул хәл. Бездә менә бу зур аграр корпорациялар Татарстандагы аларның шулында 200 мең гектар җир. Алар ул җиргә хуҗа түгел. Ул аларның милкәте түгел, аларны арендага алып торалар. Әмма тиздән башланачак шул җирләрне милек итеп алу процессы. Ул вакытта бик каты каршылыклар килеп чыгачак. Менә шундый шуңа ашкан каршылыклар 20-нче йөз башында да булган. Ул исер буларак һәм менә шушы крестьяннарны яклаучы буларак шуның аркылы сәясәткә кергән шәхес. Аны тәмамлайды. Damir Efendi aytılmaz bir sorun var. 26 yılda Tatarstan Avtonomiya Respublikası'nda başlıyorlar Latinise grafikası. İyi mi? Галиҗан Ибраһимов моңа каршы чыга. Моның сәбәпләре нәсәдә? Менә беләсезме, ул бит сез үз алдында китерегез. Ул бит язучы булган һәм татар сарыфын, ягъни грамматикасын эшләгән шәхес. Ягъни ул тел даирәсендә яшәгән кеше. Бит алфавитны алмаштыру, аның яхшы һәм начар яклары бар. Безгә бит 1000 ел кулланган алфавиттан ваз кичеп, латинга күчкән вакытта бит бөтен мирасны күчерергә кирәк була шул яңа графикага. Тыңлап сорау бирдегез, тыңлап. Аны бит бер елларда эшләп булмый, Ибраһимов тирән белемле әдип булу сәбәпле аңлаган. Безнең халык мирастан ваз кичергә мөмкин. Шул да шуңа күрә иң акыллары каршы чыкканнар шул вакытта. Ул эш бит Латин графикасында күчү ул теге дөньяга кирүнең бер ягыннан мөмкинлек бирсә дә безгә бер яктан, икенче яктан безнең мирасыз калдырылган юнәлеш булган. Шуңа күрә аны теге латинга күчү гел яхшы дип кенә барырга кирәк түгел, аның шәрәфләрдә булган. Дамир әфәнде, ничә китап безнеке язылган иде? Ничә санда? Революция кадәр татарлар 15 мең исемдә 45 миллионга якын дана белән китап чыгарды. 45 миллион. Тираж. Менә шул китапларны милләтебез әле укый алды. Бит аны күчереп карасың, менә яңа еллар буенча эшләргә кирәк аның өчен. Бу суалны үзем аңламаганга күрә бирдем. Кешеләр дә аңласын дип. Аның латынга күчү ярты бәлә булса, тересә күчү иң авыр булган. Ансың бачары. Шунда бик күп сөйләделәр, мин сөйләдем, булай гына. Бик күп Татарстанда итне караган 45 миллион Башкортстан татарлары, Эстония татарлары, Калифорния татарлары Чили башлады хәзер. Модны не килеп китте. Парижга барысы, вакыйлар үткәреп кайталар, янәсе татарлар. Эстония татарлары югала, суммалар. Башкортстан татарлары да. Башкортстанда яшәүче татарлар. Эстонияда яшәүче татарлар бар. Калифорнияда яшәүче татарлар. Калифорния татарлар югала. Юк. Юк белән. Менә шуны ишчегә без үзебез белеп торсак иде. Радио, телевидениедә белмәм бара. Шунысы икенчедән Дамир абый
Siz aytdingiz, 20 yilda nelarga qaraganda 600 ming tatar Boshqirdistonda. Ammo lekin 600 ming tatar ular ofitsial ravishda tarqalgan tatarlar. Hammalarning bir ko'pisi tarix bo'yicha Ivan Grozniy vaqtlaridan ular to'liq tatar o'g'li tatarlar shu Tatariston yerlaridan boshqa yerlardan ko'chgan albatta. Unda borib boshqirt bo'lib yozilganlar. Ham ular dokumentlarda boshqirt bo'lib sanalganlar. Hatto real ular tatar o'g'li tatar bo'lsalar. Anları tabii Dalir Efendi bir soru. Bizning qo'yib o'siraga mustabirgina aytmayman, nasib qilib. Shundaqda Boshqirdistondagi ishlarda boshqa deb yetilgan turkumning bir ulushi tatarlar. Men hozir shu problem bilan shug'ullanaman. Mana birgina misol keltiraman. Terga kirib turmayman. Bu ko'pchilikda. Mana hozirgi Gersk terasida, haligi bir yazında bor boshqirdlarning Uran qabilasi degan turkum, Uranlar. Bu Uranlarning elek bo'lgan jiyinlari, Qoypan jiyini onda 40 avul qatnashtirgan bo'lgan. Ya'ni zo'r turkum bu Uranlar. Ana shu Uran qabilasining tarixini qarab borsam, narsa kelib chiqadi. Bu Uranlar bo'lganlar Kunchiqish qipchoqlarining bir ulushi. Ham Mongollar kelib olgan Xorazm Shah davlatida Xorazm Shahning Shahlarning Xorazm Shahning anisi ham shu oila Uran qabilasidan chiqqan bo'lganlar. Shundaqda Kunchiqish qipchoqlarining boshida turgan elit turkumlar borasida tatarlar. Ya'ni bular tarixiy tatarlar, ularning qabila ismigina bu. Ular Mongollar kelgandan so'ng shular bilan birga ko'chganlar Ural bo'yina, ham sog'indan tura-turanda boshqa qaylanganlar, lekin tillari tatarcha. Mana shuni onlarga bilan kim ekanligini. Biz hali bu masalani qo'zg'ana boshladik, hamda shunday bir qilib ko'p. Shunga ko'ra u boshqa problema shundaqda ko'pga qatlovlar. U boshqa olimlar yozgan ishlar tugul. Bitta boshqa shaharlar kerak bo'ladilarga. Tamam, So'rov mana genotsid masalasi. Mana Ivan Grozniy, Petr I, Yelizaveta, ham shular yo'q, mana bu Stalin. Bir çıganaqda men ko'rdim, xatirlamayman Boshqirdiston olimlarining bu natijalari 100dan jide qoldi biz. В результате genotsida tatarlar. 100 milyondan. Yok, 100'den cide, 100%, 100% degan 100'den cide kaldı. То есть 107% Tatar осталось. В результате genotsiда. Olaylar var. Şunda Tatarlarga birinchi zo'r udar bo'la 14-yüzdagi Qora Shuma. O Shuma vaqtida urushlar soni xuddi zo'r bo'lgan. Masalan, Qrim yarim o'trog'idagina ma'lumotlar saqlangan 80 ming kishi o'lgan bular Qrim yarim o'trog'ida. U vaqt uchun bir dursan, chunki 14-asrdan agarda u holat saqlansa, o 80 ming 800 mingga yetilashmoqda. Boshqa Bulg'arda bir qota bo'lgan Qora Shumani xabarlar topdilar. Oltin O'rda shu vaqtda zo'r yo'qotishlarga duchor bo'ldi. Ondan so'ng Tatar tarixiy omanda Oqsaq Temir bek teskari shaxs bo'lib turgan. Oqsaq Temir bek qota xalqni qirgan. Shaharlarda jimirgan ham xalqni zo'rlash o'ziga olib ketgan. Shu vaqtlarda ikkinchi udar. Uchinchi udar bilgida ruslar yovlab olgan vaqtda bo'lgan. Mening o'zimning bir fanniy maqola bor. Qozon xondan olingan vaqtda xalqning 3dan biri o'tirilgan. Ham 20 mingga yaqin kishi olib ketgan yerlarni. Ular shunda qul bo'lib qoldilar, ham shunda yo'qashganlar. Ruslaşalar. Shunda o'lib bitadilar. Bu vaqt uchun bek zo'rsanlar borsizlar, chunki agarda u kishilar isyon bo'lsalar, biz ham belgili ko'p karta xalaq qilamiz. Bütün yuqashuvani тоже anlamak kerak. O'tiruvgina shu assimilyasiyada, xristianlashu. И ikkinchi moment ol o'rta asr vaqtini shutlasak, anda ruslar da tatarlar da bir tiradilar, lekin u tatarlarning xatsizi deb aytaylik, hozirgi kunda O'zbekka, Qozoqqa aylandi bit endi o'z millat ayrilib ham bir moment tom bor shu Qrimda yashagan anasini mana Polsha, Litva tatarlari, ular endi bu yerga Rossiya kelgan vaqtda da ham o'zlarining shu davlatdagi siyosat orqasida ular Qrim osha Turkiyaga ketdilar. Shunga ko'ra hozirgi kunda Türkler arasında da beteyinde Tatar xanı тоже şəksiz ko'p. Albatta nog'aylar, asosan nog'aylar 16-cı asırda Damiroviy bilan o eng zo'r Tatar davlatlar arasında Qozon xonligina Qrim xonligina 300 minglik otliq askar chiqarganlar nog'aylar ikkilar. 300 ming degan so'ng, demak kim deganlar million yorib xalq bo'lganlar. Ular agarda shu vaqtda qarasam, u hozir 10 million bo'lar ekan deganda ularning sonlari.
Ахар 100 мең кала калганнарны гайда. То есть шунардан аңларга кирәк. Бу катлаулы процесс. Суворов бетергән. Алар Суворовтан бетергән дә ялар Турцияга да качалар. Суворов Манда яшәгән. Русларны бетергән адамча уже Хәзергә бик гаиләдә барып кергән кеше юк хәзер. Телеграк вакыты ягында да хәзер бик. Ани Мөхәммәтшин заманында инде яшьләрендә язган турында бер китап. Если уж аларга Рафик Мөхәммәтшин кайдатлаш. Ай, он беләләр горурланып йөришен дә. Бәлки Мөхәммәтшин касараш касарак ну күп. Ну, мин бу сорауга төгәл җавап бирә алмыйм. Шикарым белән аерып нәрсә шөгыльләнгәнем юк. Но белгәндә кулга алган кешеләрнең күп әйберләре югалган. Шулай булайын бу истәсәм. Рукопислар гачика алып киткәннәр бит әйберләрен җыеп, аннан гадәттә берәсә чакырган кирәк. Мин яндаганнар дип аларны. Җәмәгать мин тәкъдим итәм шуны рәсмийләшне все-таки темаларга һәм бер фотография төшергән. Бу якка, сул якка үтсәк, анда бераз урын бар.